Сәлем, бүгінгі шығарылышта 11-ші сыйныф оқушыларын изге су ярдәмендә имтиханнарға әзірләүші Отақай үзіне пор тапқан Пенза зебрасы һәм Татарстанда хуҗасыз этләр проблемасы. Хәзер толырак. Краснодарда Отақай 11-ші сыйныф оқушыларына изге су сипкәнне сон видеода күрә аласыз. Отақай 11-ші сыйныф оқушыларына имтиханнарда уңышлар теләп, Ходай ярдәменнән ташламасын дип, күңел тынычлыгы, сәламәтлек һәм бәхет теләп, шулай изге су сипкән. Бу видеоны төшергән кеше аны күлеп түгел, просто күрсеннәр, танышсыннар дип интернетка урнаштырдым дип әйтәмен. Ничәптер берничә көннән соң ул аны удалить итеп ата. Мен калсам моның бернинин нашарлыгы да юк, ул күп вакытны алмый бит инде. Кискен каршы кешеләр булмаса инде килде. Отакайның да бит ниндидер эше бар, вазифалары бар. Аңа ул вазифаларны үтәргә кирәк. Менә нәрсәләр белән шөгыльләнә икән инде ул. Менә шуның берсе 11-нче сыйныф укучыларына имтиханнарга ярдәм максатыннан шундый изге су сибү процедурасы. Күп вакытны алмый бит инде ул. Аеруча ул балалар арасында бик дини балалар булса, нәрсәгә дә булса, ихлас күңелдән ышану, беркайчан да зыянга булмый ул, шундый фанатизмга китмәсә, ул киресенчә ышанып, ничектер ярдәм итәргә, файдасы булырга мөмкин. Балаларның йөзенә карасан, алар теге исләре киткәнгә охшамаганнар инде, теге шундый елмайып көлеп торалар. Но зато аларның дәресләрендә күпмедер минут кыскарды, һаман кагазга карап утырып, токтага карап утырып арыйсың бит инде, монда бераз балалар ял итеп утырдылар. Һәм гомумән имтиханнарга әзерләнгәндә бер нәрсә дә артык булмый, бүтән мөмкинлекләрне кулланырга кирәк. Ширкәү яны темаларын дәвам итеп, Мәскәүдә бер рухани иконостасны фотога төшергән өчен ширкәүгә килгән иратны куып чыгарган. Куып чыгарганчы уларның телефонын бәреп төшереп үзенә дә суккан әле. Бу вакыйгага эләккән ират полициягә мөрәҗәгать иткән һәм аның сүзләренчә алар дусты белән икәү киләләр Яңа Арбаттагы ширкәүгә пасху уңаеннан, тыныч кына дуга кылып басып торалар һәм күреп алалар иконостаска ничек матур кояш нурлар төшкән һәм шуны фотога төшереп алырга булалар. Фотога төшерәләр, шул арада килеп җитә рухани телефонын бәреп төшерә, бу кешенең үзенә суга һәм бу минем территория, чыгып китегез моннан дип әйтә. Моңа җавап буларак теге ират минемчә бу Ходай территориясы дип әйтә. Әйдәгез, менә шушы катлаулы мәсьәләне хәл итик әле. Сезнеңчә, ширкәү ул кем территориясы? Ходай территориясымы, әллә рухани территориясымы? Пензадан ялгыз зебрага пор табылган, ниһаят. Монда мондый төр хәбәрләрнең күптән булганы юк иде, инде тик миңа калса алар да бик кирәк. Мартин исемле зебра берничә ел ялгыз була. Аңа пор таба алмыйлар, әмма узган ел ахырында аңа пор табыла, әмма поры аның Россиядә түгел икән, Чехиядә. Һәм аны Россиягә кайтарыр өчен 1,5 миллион сум кирәк икән. Бу бик катлаулы проблема, бик җиңел хәл ителә, чөнки безнең әйләнә-тирәбездә битараф булмаган, йомшак күңелле кешеләр шактый икән. Алар бу акчаны җыялар һәм Марго исемле зебраны гыйнварда ук кайтаралар Россиягә. Ул күпмедер вакыт, берничә ай була инде, карантинда уздыра. Һәм менә берничә атна элек алар күрешәләр, Марго һәм Мартин. Бер-берсен бик охшатканга охшап торалар бу ике зебра һәм зоопарк хезмәткәрләре якын арада тиздән безне балалар белән дә сөендерерләр дип шулай дулкынланып көтеп торалар инде. Әмма монда да катлаулы хәлләрдән башка булмаган, чөнки Маргоның Чехиядан килгән зебраның якын дусты бар икән, Гриша исемле кәҗә. Аны да үзләре белән алып килгәннәр. Әмма безнең Мартин бик шундый собственник булып чыккан һәм Марго янына беркемне дә якын китерми икән хәзер. Шуңа күрә Гришаны да аерып куярга мәҗбүр булганнар. Һәм Гриша да моңаймас, үзенә пор табыр һәм бәхетле булыр дип өметләнеп калабыз инде. Ген прокуратура 2021 ел башында үтерүләр саны буенча регионнар арасында рейтинг төзегән һәм беренче урында Татарстан. Шулай ниндидер позитив гына рейтингларда беренче урын алып киләсең дә син Казан 3нче башкала, Казан гастрономия башкаласы, Казан спорт башкаласы, шундый бац, Татарстан криминал буенча беренче урында. Рөстәм Миннеханов район башлыкларына сукбай этләрне аулау эшен оештырырга кушты. Аның сүзләренчә, системалы эшне оештыру өчен муниципаль ара приютлар булдырылачак һәм бу эш өчен республика хөкүмәте җавап бирәчәк. Бу ниндидер бер куркыныч, көтелмәгән хәл булмаса тотынмыйлар, инде нәрсәгәдер дип әйтәсе килә. Ярар, соң булганчы уң булсын дигәндәй, хәтерлисездер, Башкортстанда бер баланы таладылар этләр, Татарстанда да андый очраклар берничә булды. Һәм менә
Мин хәтерләмим, моңарчы Рөстәм Миңнехановның бу конкретно бу мәсьәләгә шулай җитди алынуын һәм гомумән үзенең фикерен әйтүен шулай кистереп, һәм ниһаять ул сүз әйтелде, ул тиешенчә оештырылыр дип өметләнәм. Чөнки күп кеше әйтә инде, аның өчен приютлар бар бит шөгыльләнергә дип, әмма приютлар шул ук битараф булмаган кешеләр хисабына гына яшиләр, анда шартлар бик начар, анда волонтерлар шөгыльләнә, аларга акча түләнми. Монда миңа калса сукбай хайваннар проблемасын хөкүмәт үзе хәл итәргә тиеш. Һәм ниһаять менә Татарстанда шундый бер адым эшләнде. Кемнәрдер әйтәләр инде, ул сукбай итләрне бөтенләй атырга кирәк дип, әмма аларны атудан проблема хәл ителмәячәк, чөнки син аттың ди ул итләрне, әмма кемнәрдер үзләренең баласы мижмилдәгәннән бер эт сатып алып, яңадан аннан туйганнан соң чыгарып атачаклар, һәм андый очраклар меңдә бер булачак, һәм этләр урамда артканнан арта барачак. Шуңа күрә аларны аулап, аларны приютларга тарата башлау һәм киләсе алга таба менә бу хәл ителгәннән соң алга таба үзләренең йорт хайваннарын урамга чыгарып ташлаган өчен җаваплылыкка да тарта башласалар, бу проблеманы әкренләп хәл итеп булыр дип уйлыйм. Ниһаять бу проблемага да игътибар юнәлдерелде. Һәм безнең атна җыры, мин бу атнада яңадан кире кайтып, Айгел дуэтының Пыяла альбомын тыңлап йөрдем һәм сезгә мин әлеге Пыяла альбомыннан Онытырмын җырын тыңларга киңәш итәм. Тыңлагыз, үзегезнең фикерләрегезне языгыз, нәрсә тыңлаганыгызны языгыз һәм гомумән бу ялларда нәрсәләр белән шөгыльләнәсез, сез ял итәсезме, сез әллә ял булмадымы, авылга кайтып эшлисезме, шашлык ашап ятасызмы, нәрсә эшлисез, бөтенесендә языгыз, бүлешегез. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз. Şeklegen boş, soğuk huş, min tüngü kuş, sen irtengen ursin, tiren utasın ele, min seni